Хөрмәтле дуслар, без бүген Кол Шәриф мәчетендә Коръәннәр музеенда. Искитмәле яңалыклар, үзебез белмәгән әйберләр бик күп икән. Килегез, күрегез, әзрәк кенә белемегезне арттырыгыз. Әле күпме генә укысак та, әле без дин өлкәсендә бик надан, кызганычка каршы. Татарда шундый бер сүз бар, имеш, сишәмбе көн буш көн дип. Дөрес микән, түгел микән, анысын белмим. Шуңа күрә бүген сишәмбе көнне, көнем бушка узмасын дип, килдем әле Кол Шәриф мәчетенә, күңелемне тынычландырырга, белмәгән әйберләрне белеп, ишетмәгәннәрне ишетергә дип килдем. Атнаның җиде көнендә дә эшегез булсын, яратыр кешегез булсын, көтәр кешегез булсын, кайтыр урыныгыз булсын. Исән-сау булыйк барыбыз да, матур-матур көннәр һәм матур-матур хыяллар гына тормышка ашсын. Исән-сау булыгыз.